Ахтямов Наил Тәүфик улы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы сезне нык сагынып, яратып, хөрмәт итеп яшәгән газизә тияниегез Наиля Ахатовна һәм Тәүфик Юсупович, яраткан племянницагыз Гөлия язганнар. 40 ел элек гаиләбездә икенче, көтеп алынган, бик кадерле улыбыз булып, Наилебез якты дөньяга аваз салды. Нәсел дәвамчысы булып туган улыма ышаныч, өметләр баглап, күкрәгемә кысып, бәхет теләдем. Елак улыма җырчы булырсың әле дип юрадым. Шулай булып чыкты да. Кичкенәдән үк моңлы тавышлы балабыз яратып төрле җырчыларның җырларын башкарды. Үзенә генә хас булган матур тембрлы тавышы күп райондашларыбызга таныш бүгендә. Мәктәпне тәмамлап, шук, җитез, тырыш булган улыбыз Иске Кулатка механика технология техникумында белем алды. 19 ел элек шундый ук мул, уңышлы август айында алар киленебез Гөлнара белән матур гаиләләрен кырдылар. Берсеннән-берсе татлы булган 2 алма даяныкларыбыз, Булатыбыз белән Диляраны безгә бүләк иттеләр. Менә инде 15 ел буена улыбыз Мәскәүгә вахтыга йөреп көн күрә. Улыбыз без әти-әнисенең олы кайгысы, бала югалтуыбызны да җиңеп чыгарга ярдәм итте. Игътибарлы, мәрхәмәтле улыбызның гел янәшәбездә булуы шатландыра. Вахтыдан кайткач та ул тик тора белми. 70тән артык умарта тотып, бал кортларын яратып карый. Балта остасы буларак ул аларга үзе әйләрен ясый. Аның алтын куллы булуын бар райондашлар да өе яныннан узганда күрә торганнардыр. Үз кулы белән ясаган бизәкләр матурлый йорт тирәсен. Гөлнарабыз да бик акыллы, картлар әйткәнчә чиләгенә күрә капкашы дигәндәй бик гүзәл кыз булды. Матур гаиләләрендә алар мәхәббәттә балалар үстереп бүген яшәп киләләр. Улыбызга да безгә күрсәткән изгелекләре өчен тәрбияләп үстергән балалары игелек күрсәтсеннәр иде. Без синең белән балам горурланабыз, бик яратабыз үзеңне. Сиңа бары 40 яшь, инде син үзең дә әти, ләкин шуңа карамастан безнең өчен һаман бәләкәй улыбыз булып торасың. Алда бик күп үрләр яулар өчен мөмкинлекләрең булыр. Без сиңа барыбызда исәнлек, саулык, гаилә тынычлыгы, уңышлар, олы бәхетләр телибез. Ярат һәм сине дә яратсыннар. Бел, тормышыңда авыр мизгелләрең булса, таяныр өчен без бар. Шатлыкларың булса, уртаклашыр өчен һаман без бар. Бар хәсрәтләрдә сине уратыбызсын. Балалар бәхете, безнең бәхет. Балаларыбыз тик бәхетле булсын. Гомерләре кояштай озын булсын. Тормышлары ак бәхеттән торсын. Фәрештәләр канатларын җәеп, юлларында гел дә саклап йөртсен. Сау-сәламәт булсын җан тәннәре һәм күзләре тик матурлык күрсен. Бар канатта үтсен гомерләрең, якты булсын барыр юлларың. Хәерле ит безнең гомерләрне, балаларны сакла, и Раббым. Улыбызга тоймый сизелми дә 40 яше килеп җитеште. Үз тормышы белән яшәп килә, бик күп биеклеккә иреште. Гомерләрне матур бер җыр сыман узар өчен бик күп көч кирәк. Гомер буе яраткан хатының булсын сиңа олы бер терәк. Котлы булсын балам юбилеең, бездән теләкләрне кабул ит. 100 яшеңә кадәр исән килеш безнең куанычка барып җит. Кадерле Наил Тәүфикович, яраткан әти-әниегез һәм племянницагыз, сез яраткан җырчы Салават Фәтхетдиновның башкаруындагы матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә.
tutup alasılar kile irterek diye elgine kirgen idik şov şeşekli yazarma şu şeşekler koyar da eğlendiler almağa elgine kirgen idik şov şeşekli yazarma şu şeşekler koyar da eğlendiler almağa almalarga Gübelekte kar yava Ey gönürüm nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şov şeşekli yazarga Şu şeşekler koyar da Eğlendiler almağa Eligine kirgen idik Şov şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyar da Eğlendiler almağa Şu şeşekler